Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диатуллина булырмын. Бүген безнең программада татар халкы мәшһүр кызы белән хушлашты. Кем булырым икән дигәчтен, артистка булырым дигән уй мине кайызлап торды. Дини уку йортларында белем бирү тәртибе үзгәрә. Программалар үзгәрә инде. Без анда дини фәннәрне күчәттек, араб теле күбрәк керде. 100-гә якын спортчыларны берләштергән Шаңгы юлы Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Әбсәләмова. Татарская автономия үткәргән соревнованиялар елда катнашабыз. Быел да менә ышанабыз, җиңербез дип. Татарлар дөнья гизә Архангельск өлкәсеннән сәлам. Татарлар чыкканнар Казан ягыннан, Казан татарлары. Бик көчле күпислар булганнар алар. Татар дөньясында көн сайын бик күп яңалыклар, бихисап чаралар үткәрелә. Әлбәттә, без аларны игътибарсыз калдыра алмыйбыз. Сезгә Татар дөньясы яңалыклары сәхифәсен тәкъдим итәбез. 2021 елда Тукай бүләгенә 9 кандидат дәгъва итә. Алар арасында драматург Мансур Гыйләҗев, язучылар Фахил Сайфин һәм Ләбиб Лерон, рәссам Рушан Шәмсетдинов һәм башка иҗатчылар бар. Җиңүчеләр 26 апрель Габдулла Тукай туган көнне игълан ителәчәк. Әфганстан хакимияте электрон паспортта милләтне татар дип язарга рөхсәт итте. Моңарчы Әфганстан татарлары бала туганнан соң туу турындагы таныклыкка аның милләтен татар дип яза алмый иде, чөнки алар милләт буларак конституциягә кертелмәгән. Хәзер татарлар үз милли атамаларын төп канунга кертү турында фикер алыша. Төркиядәге галимнәргә татар исемнәрен төрекчәгә үзгәртмичә язарга тәкъдим ителде. Анкара шәһәрендә яшәүче татар филологы Галимә Роза Корбан Төркиянең Бурса шәһәре Line TV онлайн телевидениесенең төрек теле һәм тарихы тапшыруында татар ялгызлык исемнәренә үзгәреш кертмәүләрен сорады. Гадәттә төрекләр Идел елгасын Волга дип, Губайдуллин фамилиясен әйтик Убайдуллинга үзгәртеп яза. Ульяновск өлкәсендә ел гаиләсе бәйгесенең район этабында татар гаиләсе җиңде. Әлеге бәйгедә җиңүчегә өлкә губернаторының премиясе тапшырылачак. Алабугада татар теленә өйрәтү курслары ачылды. Дәресләрне Казан Федераль университетының Алабуга институты укытучылары алып бара. Курсларга 270 кеше язылган. Һәр төркемдә 15 кеше шөгыльләнәчәк. Укулар 3 айга исәпләнгән. Казанда Идел буе Урал, Сибир татарларының көнкүрешенә багышланган күргәзмә ачылды. Биредә төрле төбәкләрдәге татар авылларыннан җыйган экспонатлар урын алган. Аларны Московский мәдәни үзәгендә күрергә мөмкин. Галимҗан Ибраһимов иҗаты тупланган 15 томлыкның соңгы 5 томы тиздән дөнья күрәчәк. Алар нәшриятка тапшырылган. Томнарга кергән хезмәтләрнең күбесе укучыларга беренче тапкыр тәкъдим ителә. Алар арасында ислам мәдәнияте тарихына багышланган борынгы ислам мәдәнияте китабы, Татарстан Республикасы төзелешенә багышланган мәкаләләр, аерым шәхесләргә мөнәсәбәтен белдергән публицистик чыгышлар урын алачак. Алина Захитова спорт карьерасын яңартырга теләвен әйткән. Фигурлашу буенча Олимпия чемпионы журналистларга биргән әңгәмәсендә профессиональ карьерасын яңартырга теләвен белдерде. Алина Захитова соңгы тапкыр ярышларда 2019 елның декабрендә катнашты. Туринда узган Гран-прида ул 6нчы урынга лаек булды һәм шуннан соң карьерасын туктатып торуын белдерде. Кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Татар милләте өчен зур югалту. Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Нәҗибә Ихсанова вафат. Аның бөтен гомере театр белән бәйле, төрле пландагы күп кырлы төп рольләрдә уйнаучы, көчле темпераментка ия булган талантлы артистка иде ул. Сәхнәдә Нәҗибә Ихсанова тудырган образлар күңелләребездә әле озак сакланыр. Якыннарының, туганнарының аны үз иткән, аңа мөкиббән булган һәр татар тамашачысының улы кайгысын уртаклашабыз. Нәҗибә Гыймай кызы Ихсанова 1938 елның 25 гыйнварында Татарстанның Ознакай районы Бурал авылында туа. 13 март көнне ул арабыздан китте. Аңа 83 яшь иде. Үземнең бер-ике сүзем бар иде, бабай. Әйт, кызым. Артист булу хыялы, ул хәтле теге открытый булмады. Но кем булырым икән дигәчтен, артистка булырым дигән уй мине кайызлап торды.
Һәм уйларын чынга ашырам. 1961 елда Мәскәүдә Щепкин исемендәге югары театр училищесын тәмамлый. Иҗади тормышын Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры белән бәйли. Бу минутларда һәркем күңеленнән ул уйнаган рольләрне исенә төшерәдер. Нәрсә инде тагы? Көп итеп бал белән кашык чыгар әле. Килә дәйдеңеш, әле генә. Үземә түгел кил. Битмәс мондалар, бөтен авыл малае безне ишек алдың. Бер мал кулыма төшәргә тора. Аны күрсәң син. Юк. Димәсин менә мине тыңна. Тор әйдә кызым. Тор. Синең яшьтә булай озак яту килешми. Ул төрле пландагы рольләрне башкара торган. Ул яшь героинлар, лирик героинлар уйнады. Ул фарста уйный ала, ул трагедия уйный ала, ул сатирда уйный ала торган киң пландагы актриса. Мин бары тик шуны гына әйтәм. Менә саван туйларында атлар ярышка, чабышка ничек әзерләнсә, сәхнәгә Нәҗибә шулай ашкынып керә торган иде. Ул үзенең тормышын сәхнәдән башка күз алдына китерә алмады. Йөрәктән чыккан гына йөрәккә барып җитә диләр. Нәҗибә Ихсанованың үз тугры тамашачылары бар, дуслары күп. Республикабыз җитәкчеләре дә аны бүген зур хөрмәт хисләре белән искә алды. Хәләҗефете Туфан абый белән кулга-кул төшеп, күпме еллар, студентлар вакытыннан дип әйтәбез, бергә булып, бергә эшләп, халкыбыз турында кайгыртып, һәр вакытта да безгә үрнәк булдылар. Ул әйтәдер, безнең тамашачыдан да яхшырак тамашачы дөньяда юк. Аларның һәрберсен кочаклап сөяргә кирәк дия. Рәхмәт сезгә, әнинең тамашачылары шушлай җыелып килгәнегез өчен. Икенче әнинең бик яшәйтә торган сүзе: халкым яшәсен, нәселебез кормасын дия иде. Яшәсен халкыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Дини уку йортларында белем бирү тәртибе үзгәрә. Программалар үзгәрә инде. Без анда дини фәннәрне күчәттек, гарәп теле күбрәк керде. 100-гә якын спортчыларны берләштергән Шаңгы юлы Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Әбсәләмова. Татарская автономия үткәргән соревнованиялар елда катнашабыз. Быел да менә ошадабыз, җиңербез дип. Татарлар дөнья гизә Архангельск өлкәсеннән сәлам. Татарлар чыкканнар Казан ягына, Казан татарлары. Бик көчле күпислар булганнар алар. Дини уку йортларында белем бирү тәртибе үзгәрәчәк. Хәзер федераль стандартлар әзерләнә. Бу хакта Казанда узган фәнни җыенда сөйләштеләр. Конференцияга Россиянең төрле почмакларыннан белгечләр җыелды. Үзгәрешләр татарның дини уку йортларына ничек йогынты ясаячак, дөньяви фәннәрне укытуны киметү нәрсә бирәчәк? Айзат Шаймарданов дәвам итә. Россия Ислам институты әлеге дини уку йорты беренчеләрдән булып дөньяви диплом тапшыра башлады. Теология юнәлеше, ягъни илаһият белеме буенча студентлар дөньяви һәм дини белем ала иде. Хәзер Россиядә әзерләнүче ФОГОС 3.0 дигән федераль стандартлар бу тәртипне үзгәртә. Моңарчы безнең теологиядә паритет сакланса, 50-гә 50, бу инде 50% дөньяви фәннәр укытылып, 50% инде дини фәннәргә игътибар бирелсә, яңа уку стандартлары буенча төп игътибар инде безнең шу дини өлкәдә гыйлемнәрне тирәнәйтүгә игътибар биреләчәк. Хәзер инде 90%-ка кадәр җиткезергә мөмкин дини өлкәдәге гыйлемнәрне бирүне. Барысы да аңлашылсын өчен, хәзер Россия Ислам институтында студентлар дөньяви фәннәрне үзләштерә, ягъни математикада, тарих, хукук, төрле телләрне өйрәнә. Яңа үзгәрешләрдә бу фәннәрне укыту
бермә-бер кыскырачак. Таләпләр анда программалар үзгәрә инде. Без анда дини фәннәрне хәр көчәйттек, гарап теле күбрәк керде. Таләпләр гомумән алар һәр вакыт үзгәреп тора. Министрлыклар монда нинди дә булса, яңа принципиаль яңа таләпләр килеп чыкты дип әйтмәс иде. Казанга килгән Мәскәү белгечләре яңа стандартлар нигезендә патриотизмны, тәрбия чараларын арттырырга кирәк дип белдерде. Появился новый закон о воспитательной работе, который требует в настоящее время закладывать ценности патриотизма, любви к отечеству и так далее. Ләкин моңа карап дин галимнәренә, теологларга эш табу мәсьәләсе хәл ителми. Вопрос непростой, потому что его можно усилить. Насколько сегодня легко или сложно устраиваться на работу историкам, культурологам, гуманитариям. Вот наша задача сегодня как можно более облегчить этот процесс. Монда андай зыян көтелмәй, чөнки хәзерге вакытта инде бу теология фәне үсеше шул дәрәҗәгә җитте. Монда дөньяви һәм дини гыйлемнәр күбесе инде бер-берсе белән үрелеп бара, һәм методология, бөтен дини фәннәрне өйрәнү өлкәсендә методология ул инде безнең дөньяви өлкәдән үсеп чыкты. Шул методологиялар кулланыла һәм бу әйтик урта гасырдагыча әйтик ябык системаларда уку түгел. Әлеге проблемалар хакында 3 көн дәвамында фикер алыштылар. Яңа үзгәрешләр мәдрәсәләр эшенә әлегә йогынты ясамаска тиеш. Бу Татарстанда бары Россия Ислам институты белән Булгарстан академиясына, шулай ук Казан федераль университетына кагыла. Федераль стандартларны киләсе уку елыннан гамәлгә ашыра башларга уйлыйлар. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Оренбург өлкәсендә каһарман шагыйрь Муса Җәлилнең 115 еллыгына багышланган өлкә чаңгы ярышлары узды. Үз көчләрен Оренбург өлкәсенең татарлар күпләп яшәгән 5 районыннан килгән төрле яшьтәге 80-нән артык спортчы сынап карады. Ярышларны Оренбург төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте 6-нчы тапкыр оештыра. Старт алдыннан спортчылар Муса Җәлилнең туган авылы Мостафага җыелды. Шагыйрьнең музеенда булып, һәйкәленә чәчәкләр салды. Икенче пункт шарлык иде. Өлкә татарларын берләштергән спорт төре, шулай ук оештыручылар һәм катнашучылар турында Фирүзә Әбсәләмова. Мы объехали полсвета, но каждый раз тянуло нас домой. Поставь мою любимую кассету, давай передохнем перед игрой. Бәйрәм тантанасы да данлыклы якташлары Муса Җәлилнең сыны янында башланды. Катнашучылар өлкәнең 5 районыннан килгән көчле чаңгычылар командасы. Оештыручылар җирле һәм районнарның хакимият җитәкчеләре, фермерлар белән төбәкнең татар эшкуарлары, татар милли мәдәни мөхтәрияте әгъзалары. Шагыйрьнең якты истәлегенә багышланган бәйрәм үз авылының патриотларын тәрбияләүне истә тотып оештырыла. Мустафа авылы мәктәбендә барлыгы 15 бала белем ала. Оренбург татар милли мәдәни мөхтәрияте шагыйрьнең туган авылы мәктәбенә 10 пар сыйфатлы чаңгы бүләк итте. Хочу выразить благодарность татарской автономии, что нам сделали вот такой подарок. Кышкы уеннарны уздыру өчен Шарлыкның мәчете каршындагы алан сайлана. Хуҗалар үз чиратында барлык оештыру чыгымнарын үзләренә алган. Ярышларга яхшы трасса әзерләгән. Чаңгы белән даяк кешерә бермим. Бу чаңгычылар Матвеевка районының Иске Хәтлемәт авылыннан. Лида Хәмидуллина мәктәптә рус теле һәм әдәбияты укыта. Мөгаллимә чаңгыда йөри, авыл район ярышларында катнашып, күп санлы медальләргә улый. Бик тә көтеп алдык соревнованияны, безгә бик шый, татарская автономия үткәргән соревнованиялар, елда катнашабыз. Быел да менә ышанабыз, җиңербез дип. Укучылары да спортта гына түгел, укыда да сынатмый. Бишлегә генә белем алырга күнеккән Гүзәл Сәлимова чаңгыда көн сайын йөрергә тырыша икән. Чаңгы ярышларына килгәндә, һәркемнең үз дистанциясы булса да, максаты бер, финишка беренче килеп җитү. Мин бәләкәй чактан бабай белән чаңгыда бастырдым, аннан апа белән кружокка йөри башладым. Барлык катнашучыларны да яшьләренә карап, төркемнәргә бүлделәр. Айрат Яруллин лаеклы ялда, гомере буе машина йөртүчесе булып эшли һәм үзен белгәннән бирле чаңгы белән шөгыльләнә. Муса Җәлилнең кубогын 5 мәртәбә үткәзделәр. 2 мәртәбә Александровка, 2 мәртәбә Шарлыкта, Абдуллинда 2 мәртәбә. Без менә 4 мәртәбә кубокны алдык.
Стартка мәктәп укучылары, студентлар, спорт ветераннары белән бергә гади авыл халкы да чыкты. Шоңгы юлын беренчеләрдән булып мәктәп укучылары сынады. Берничә сәгатьтән шоңгы ярышларында иң көчлеләр билгеле булды. Иң күп медальләрне Абдуллин районы шоңгычылары яулады, алардан аз гына Матвеевка спортчылары калышты. Командалар арасында 3нче урында Әсәкәй, Хуҗалар 4нче һәм 5нче урында Пономаревка районы булды. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар. Без дөнья гизәбез. Юлыбыз әлбәттә милләттәшләребез салган сукмаклар буйлап. Тапшыруыбыз яңа форматта чыга башлаган чордан инде 9 ел дәвамында бик күп илләр, төбәкләрдә булырга туры килде. Һәр җир нинди дә булса бер матур истәлеге белән күңелгә кереп калган. Әлеге төбәкләрдән булган кызыклы сюжетларны кабатлап күрсәтү тәҗрибәбез инде бар. Бүген сезне Россиянең төньягына, Архангельскига алып барырбыз. Бу төбәктә безнең төшерү төркеме 2018 елда булган иде. Архангельск өлкәсе татар тарихына бай, кайчандыр әлеге җирләрдә затлы, данлыклы татар сәүдәгәрләре яшәгән, татар бистәсе булган. Ә бүген биредә аларның нәсел дәвамчылары. Архангельск өлкәсендә 7800-гә якын милләттәшебез исәпләнә. Әби бабаларыннан калган традицияләрне, тарихны күз карасыдай саклап яшиләр. Тулырак Галия Садыкова әзерләгән видеоязмада. Милләттәшләребез яшәгән урыннар буйлап дөнья гизәбез. Бүген Архангельскида, каланың нәкъ үзәгендә басып торабыз. Борынгы шәһәр, аңа 1584 елда Иван IV тарафыннан нигез салына. Әлеге кала Россиянең төньягын шведлар һөҗүменнән саклау максаты белән барлыкка килә. Шәһәргә нигез салынганчы бу урында Михайло Архангельский монастыре, аның тирәли җирле халык, поморлар урнашкан була. Каланы башта яңа шәһәр дип атыйлар. Соңрак ул яңа Холмогор дип үзгәртелә. 1613 елдан Архангельск дип атала башлый. Билгеле булганча, Архангельск ак диңгезгә бик якын урнашкан. Ул ил өчен зур мөмкинлекләр ача. 1693 елның 30 июлендә Архангельскига Петр I килә. Соломбалы утрауында беренче дәүләт суднолар төзү һәм ремонтлау урынын нигезли. 1 елдан Россиядә эшләнелгән Изге Павел сәүдә диңгез корабле әзер була. Архангельск Россиянең беренче диңгез порты булган кала буларак таныла. Әлеге тарихны бүген Архангельскиның Төньяк диңгез музее саклый. В 70-е годы силами сотрудников Северного морского пароходства в здании, бывшем когда-то морским вокзалом, было принято решение создать музей. Тогда он назывался Музей Северного мореплавания. А вот уже в 90-е годы стал называться Северный морской музей и получил статус государственного. Основа нашей коллекции, в которой более 25 тысяч экземпляров фондовского хранения, составляют модели, элементы судовых приборов, документы. То есть, в принципе, по своей сути, наш музей, конечно, научно-технический. Но это, как всякий музей, он связан с историей, а история русского мореплавания, русской морской культуры неразрывно связана с Беломорьем, с Поморьем, потому что, собственно, здесь она и зародилась. Другого моря, как Белого, долгое время у России просто не было. Есть у нас, как ни странно, один документ, который связывает, в общем, напрямую Архангельское Поморье с Тартарией. Так вот, путешественник Энтони Дженкинсон, побывав в Архангельске, в Тартарии, в Московии и в Китае, все это описал подробно очень и издал такую книгу. Она издана на голландском языке в 1558 году в Ганновере. Путешествие Энтони Дженкинсона через Тартарию в Китай. Так вот, этот путь, это как бы получается попытка англичанами организовать второй шелковый путь.
Біз юлыбызны дәвам иттек. Архангельскінің тағын бір символы ул болан һәм кешегә қойылған һәйкәл. Икенче төрле ул Төньяк обелиск дип атала. 1930 елда эшләнелгән. Бүген төбәк дәрәҗәсендә әһәмияткә ия мәдәни мирас объекты дәүләт тарафыннан сакланыла. Помор белән Булонга һәйкәл Архангельск һәм Вологодь өлкәләре, Ненец автономияле бүлгесе һәм Коми республикаларын бердәм Төньяк край итеп берләштерү уңаеннан куела. 7 елдан соң Төньяк край таркала. Архангельск шәһәренең истәлекле урыннары белән озак танышып йөрдек. Безнең өчен иң әһәмиятлесе Татар бистәсе булды. Ул Архангельскиның нәкъ үзәгендә. Татарлар Архангельскига күпләп 1899-1901 елларда ачлыктан качып килгәннәр. Һәм шунсы кызык, милләттәшләребез бергә булырга, бер тирәдә яшәргә тырышканнар. Һәм соңрак алар торган урын Татар бистәсе дип аталган. Һәм без нәкъ менә шушы җирдә басып торабыз да инде. Кайбер татар йортлары әле бүген дә сакланган. Мына татарлар вообще ничек килеп чыкканнар? Петр I указ биргән үз вакытында 18 веке. Вот. Шуннан военный гарнизонда создавать иткәннәр. 40 кеше булган татар кешесе монда, военныйлар. Манильный комната ачып җибәргәннәр гарнизонда. Соңрак мәчет салалар, мәдрәсә ачыла. 1908 елда татар мәктәбе эшли башлый. Совет чорында 7 еллык татар милли мәктәбе итеп үзгәртелә. Кызганыч, 1937 елда мәктәп ябыла. Ул татарлар чыкканнар Казан ягыннан, Казан татарлары. Бик көчле купецлар булганнар алар. Алты кибетләре булган монда. Бик матур яшәгәннәр. Безнең татарская общественная организация аларның үзләренеке булган. Безнең монда зиратларыбыз да бит инде үзебезнеке татар кешеләрнеке булган. Татар язмышы катлаулы, ил, чор вакыйгалары милләттәшләребезне бөтен дөнья буйлап тарата. Ләкин күргәнебезчә, тел, дин мәдәниятеннән яздыра алмый. Кайда гына яшәсәләр дә татар изе тирән, тарихы бай. Архангельскида да шул гомум тарихның бер кыйпылчыгы саклана. Гөлия Садыкова, татарлар, Архангельск. Тапшыруыбызны Лена Шагыйрҗан шигырь юллары белән төгәллибез. Әй син телем, рәхәт телем, авыр телем, телне тешләп канатырлык сабыр телем. Синең белән рәхмәт укыйм, теләк телим, җырга салып сине милли көйләр килим. Иртәгә кабат очрашырбыз. Сау булыгыз.